Сезне ризамысыз, хөрмәтле уршаллар, кунаклар. Сезне республикабызның мәдәни башкаласы булган Арча Сабан туе белән чын күңелдән котлыйм. Беренче чиратта республика рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов котлавын елайын көтәргә рөхсәт итегез. Хөрмәтле Татарстанлылар, кадерле дуслар, сезне чын йөрәктән татар халык бәйрәме Сабан туе уңаеннан тәбрик итәм. Сабан туен уздыруның күп гасырлык традициясе татар халкының хезмәт сөючәнлеген, киң күңеллелеген, юмартлыгын һәм кунакчыллыгын күрсәтә. Әлеге бәйрәм игенчеләребезгә, республикабызны азык-төлек белән тәэмин иткән хөрмәтле авыл хезмәтчәннәренә тиран ихтирам билгеседә. Сабан туенда иҗади һәм ихлас мөхит хакимлек итә. Аның киң мәйданы ел сайын яшьләр карты, олысы кешесе, төрле милләт һәм дин вәкилләре белән бергәләшеп аралашу, бердәмлекне тыеп, илһамлану үзәгенә әверелә. Моннан тыш, Сабан туе якын туганнарның, дус кардәшләрнең очрашу урыны буларак җылы һәм күркәм гаилә бәйрәме. Гаилә елында бу аеруча мөһим яңгыраш алып, безнең традицион рухи кыйммәтләребезне ныгытуга ярдәм итер дип ышанам. Быелгы бәйрәм барлык татарстанлыларның тормышында көтеп алынган матур вакыйгага әйләнер. Һәр кемгә туган мәдәниятебез, гадәтләребез һәм йолаларыбыз белән танышу мөмкинлеге, үзара аралашудан туган шатлык хисләре бүләк итә. Сабан туе онытылмас тәэсирләр калдырсын, хезмәттә һәм иҗатта яңа казанышларга рухландырсын. Ихластан һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәхет, тынычлык һәм иминлек телим. Рөстәм Нургали улы Миңнеханов.